Сәлам, мин Сәлкәш. Сәлам, мен бұл форумға Эйдаман болып келдім. Сәлам, мен бұл форумға қонақ болып келдім. Сәлам, мен форумда сервис деск хезмәтен күрсәтәм. Мен волонтер. Сәлам, мин бұл форумда транспорт юнәлеше җитәкчесе урынбасары. Сәлам, мен форумда техник тәкъмин ителеш өчен җавап бирәм. Мин балалар табибы. Сәлам, мин бу форумга пешерүче булып килдем. Сәлам, мин фотограф. Бұл форумда минем кебек 6000-гә якын Сәлкәш катнаша. Минем төркемдә чит илдән дә сәлкешләр бар. Алар белән бер дулкында булыр өчен мин немец һәм испан телен алар белән бергә өйрәнә башладым. Бұл форумға қатнашыр өчен мин 2969 километр 600 метр араны узып килеп җиттем. Көненә без 100дән артык мөрәҗәгать кабул итәбез. Форумда 400-гә якын волонтер катнаша. Бүгенге көнгә без форумга 4000 кешене алып килдек. Меннән күбрәк рейс ясадык. Барлыгы 300дән артык техника җәлеп ителде. Биләр шәһәрчеген булдыру өчен без 200 тоннадан артык материал алып килдек. Без тәүлегенә 24 сәгать сәламәтлек сагында торабыз. Без көн сайын 2 тонна ризык әзерлибез. Бүгенге көнгә форумда барлыгы 60 000 кадр ясалды. Форум зур, сораулар күп. Шуңа күрә безнең эшебез бик мөһим. Мин форумга сәлкешләргә сәләтнең фәлсәфәсен ачып бирү өчен килдем. Ә мин бұл форумға көч тупларга килдем. Мин монда, чөнки мин киләчәк.